Гафу ит, иптәш. Беләм, авырта. Майкл миңа ядрәне ялан кул белән чыгардың диде. Ничек икәнен күрсәтерсең әле. Ул кайда? Нәрсә? Мин? Ул кайда? Кейт? Соңгы тәүлекне ул синең белән утырып чыкты. Мин аны сиңа ашарга алып килергә дип җибәрдем. Мин аны яратам. Мин аны яратам. Сәлам, сабыем. Син монда нишлисең? Сәлам. Ярар. Әйдә сине йокларга яткызабыз. Сок бул, аяк астына кара. Я Раббым, бу ис кайдан килә? Мөгаен авызыңнандыр. Әйе. Әйдә. Абау. Син шибәр. Эй. Мин әле генә сине мактадым. Әйе, мин ишеттем. Башта минем чалбарны салдырмыйсыңмы? Син шибәр. Тыныч йокы.